Рухи яңарыш жазаларын үтәтү федераль хезмәтендә шул исемдәге бөтен Россия акциясе үткәрелә. Максаты төрмәдән чыккан кешеләрне социаль яраклаштыру. Чара Лев Толстойның Воскресенье романы чыгуга 120 ел булуга багышлана. Әсәр төрмәдә утырып сүргенгә җибәрелгән Екатерина Маслованың рухи яңарышы хакында. 19-нчы гасыр ахырындагы проблемалар бүген дә актуаль. Мещанку Екатерину Маслову сослать в каторжные работы сроком на 4 года. Толстойның Воскресенье романы буенча төшерелгән фильм бу Екатерина Маслованы акча урлау максаты белән кешене агулау өчен хөкем итәләр, сүргенгә җибәрәләр. 19-нчы гасыр ахырындагы сәяси зулым корбаны ул, әмма сүз бу турыда түгел, ә аның төрмәдән соңгы рухи яңарышы хакында. Менә шулай һәммәсенең күз алдында роман геройлары хөкем ителгәннәр Сибиргә юл тота. Мәскәүдән чыгып, Тула, Түбән Новгород, Казан, Екатеринбург, Перим урамнары аша узалар. Төрмәдән чыкканнарга мәрхәмәт юк. Шушылай кырын карыйлар. 120 ел вакыт узган, тик проблема һаман шул. Төрмәдән чыкканнарга кырын караш, әмә тоткынлыктагы система үзгәрә. Бүген Казанда хөкем ителеп язасын алган кешеләрне яңадан тормышка кайтару хакында Россия белгечләре җыелып фикер алышты. На месте осужденного. Һәр кем алар урынында булырга мөмкин. Җинаятны үтәтү системасы элеккеге кебек кешене бетерергә тиеш түгел. Бүген ул үзгәрә. Колонияләрдә иреккә чыгу мәктәпләре бар. Төрмәдән чыгуга 6 ай кала социаль хукукый белем бирелә. Психологлар эшли, заман техникасы белән, мәсәлән, банк карталары белән кулланырга өйрәтәләр. Маслова поняла мотивы, руководившие революционерами. Сибиргә юл тоткан революционерлар арасында зыялылар да була. Роман герое Екатерина Владимир Иванович кебек уңай геройга гашик булып үзгәрә. Вам передали, что вышло помилование? Где Владимир Иванович будет, туда и я с ним. Вот как. Суд тарафыннан үзенең аклануын белгәч тә Екатерина Маслова иреккә ашыкмый, сигәне артыннан Сибиргә юл тотарга карар кыла. Толстой романы героинесын рухи бүлгенлектән нәкъ менә мәхәббәт хисе коткара. Ә бүген төрмәдән чыкканнарга нәрсә ярдәм итә ала? Сделать все, чтобы... Аны иректә кабул итсеннәр өчен барысын да эшләргә кирәк. Мәшгульлек үзәкләрендә эш урыны белән тәэмин итәргә, гаиләдә, җәмгыятьтә шартлар булдырырга. Без бүген адаптационный отрядлар ясадык 19-нчы учреждениедә наркоманнар өчен, эчемлекләр белән бәйле кешеләр өчен республикадан бина бирелде. Хәзерендә ремонт эшләре бара. Киләчәктә ул бина нәшул чыккан тулай тораксыз кешеләр өчен. Чаралар һәр төбәктә бар. Мондый очрашулар Толстой героинисы Сибиргә барганда узган һәр шәһәрдә үткәреләчәк. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа гасыр.